Инде менә бер ай дәвамында без сезне Төркиядәге татар авыллары белән таныштырабыз. Бүген без сезне тагын бер салага чакырабыз. Исеме Гүрсү. Илнең иң көньягында, Измир якларында урнашкан ул. Биредә яшәүче милләттәшләребез йөзем үстерү белән көн күрә. Хәзер барысын да үз күзләрегез белән күрәчәксез. Шулай итеп бара-бара без Аллага шөкер Төркиянең көньяк-көнбатышына да барып җиттек. Әгә бөлгәсенә, биредә Әгә диңгезенә кадәр нибары 130 чакрым чамасы. Һәм кайбер фикерләр буенча без дөньяның иң көньягында урнашкан татар авылында, Гүрсү авылына, чөнки тагы да астарак татар авыллары юк. Биредә безнең милләттәшләребез яши һәм алар йөзем үстерү белән шөгыльләнә. Ашларыгыз тәмле булсын. Ассаламу алейкум. Гүрсү авылында хәзер 120 кеше гомер итә һәм бөтенесе йөзем үстерә. Август уртасыннан алып октябрьнең 15-ләренә кадәр биредә бөтен халык йөзем җыю белән мәшгуль. Аннары аны киптерәләр һәм саталар. 1 килограммы 3 лирадан китә, якынча 51 сум ярым. Гүрсү авылында чекирдәксез, ягъни орлыксыз йөзем үстерәләр. Сорты Султания дип атала. Гомумән алганда, Гүрсүдәге татарлар йөземне орлыгы белән бергә ашарга киңәш итә, чөнки бу бик файдалы. Хәзер кыш, ләкин бу эш бетте дигән сүз түгел. Менә бер ай соңра башланыр җеп кисәргә. Соңыннан бәйлибез. Соңыннан артыннан арасы чыга. Соңыннан яфрак җыябыз. 2-3 ай. Соңыннан йөзем артыннан йөзем башлыймын кисәргә. Җыю авыр түгел. Җыеп сәпәтләргә кисәбез. Ансы авыр түгел дә. Эше бетми. İşimiz ağırlığı bir yüzüm kisken var da bir buçuk ay, 2 aylık bir ağırlık işimiz var. En ağırı нәрсә шул кисү инде? Yol kisi zamanda işçi tabanımız bir de irten kisemiz, akşam yüzüm ciyabız, bir ay falan ağırlık var. Biz Хәмид һәм Хатиҗа ханнарда кунакта. Хәмид әфәнде сүзләренчә, Гүрсү авылы тирә-яктагы иң тәртипле авыл. Төбәктә барлыгы 65 сала исәпләнә икән һәм Гүрсү полиция килми торган бердән-бер торак пункты. Чөнки халкы тәртипле, сугышмыйча яшиләр. Biz bir aramızda soğuşmuş bulmuyor. Tiyik evlerge devamlı soğuş bula. Jandarması kila polisi. Төркиянең башка төбәкләрендә кебек үк, Гүрсүдә дә төрекләшү галәмәте сизелә. Балаларның күбесе туган телне начар белә. Хатиҗа ханым оныклары белән татарча сөйләшә, ә менә башкалар? Башкалар укулда кыен булыр дип сөйләсәләр килми башкаларның. Әти-әниләр балалары мәктәптә төрек телен начар үзләштерер дип куркып, сабыйлар белән татарча түгел, төрекчә сөйләшә икән. Төрек киленнәрен дә биредә бик теләп алалар. Хатиҗа ханым татарга кияүгә чыккан төрек кызлары 1 елда Тукай телендә аралаша башлый ди. Төректән килен алабыз, hepsi татар кебек кайнаша безгә. Айны үзебез кебек. Гүрсү авылында без балык бистәсеннән Төркиягә күченеп килгән милләттәшебез Эльмира ханымны да, 79 яшьлек аксакал Әхмәт Кәрим аганы да очраттык, татарча биеп та алдык. Ул хакта иртәгә тәфсилләбрәк сөйләрбез.